Güzel. Роберт. Güzel. Роберт. Güzel deyim. Бәйбәр әйтәсе киләйме? Менә син минем белән әйме яңалыклардагы иң яхшы алып барган алып баручым. Тик синең башка алып баручы белән алып барганың да юк. Чагыштырыр кешең юк синең. Ну мин бит яхшырак беләмдер, шулайдыр бит. Ярый, Роберт, әйдә тизрәк 8 март белән кутла да башлыйбыз. Бу сиңа. Миңа? Нәрсәгә? Ну син бит безнең кошечка. Сез Татарстанның төп җиде яңалыгын карыйсыз. Башлыйк. Мяу. И Казан. Нурлы Казан. Дәртле Казан. Спортлы Казан. Дүшәнбе Амстердамда УЕФА башкарма комитеты президиумы Казан өчен тавыш бирде. 2020 елда Ак Барс Арена УЕФА Суперкубогын үзендә кабул итә. Чемпионнар лигасы җиңүчесе, Европа лигасы җиңүчесе белән Ямашев проспектында көчләрен сынаячак. Мескен волонтерлар һич кенә дә шуларга институтка кирип эшкә урнашырга ирек бирмиләр. Татарстан президенты Рөстәм Миңнеханов РКБның перинаталь үзәге табиблары һәм акушерлары белән очрашты. Чәйшкән арада Татарстан җитәкчесе һәм медперсонал төрле мәсьәләләр, ана капиталы, демография, хезмәт хаклары, эш шартлары турында фикер алышты. Шул чак берәү Рөстәм Нургалиевичнең күп хатынлылыкка карата булган фикерен сорамасынмы? Җавап кыска һәм төгәл булды. Хупламыйм диде ул. Очрашуда катнашучыларның реакциясенә караганда республика җитәкчесенең җавабы барысында канәгатьләндерде. Нидерландларда узачак Евровидениедә Россияны тәкъдим итәчәк катнашучы билгеле булды. 2010 елдан бирле беренче тапкыр Россиядән бер җырчы гына түгел, коллектив барачак. Кем дисезме? Үзебезнең шоу-бизнесның фриклары Little Big төркеме. Ниһаять Россиянең дә җиңүгә шанслары барлыкка килде бугай. Алардан күбрәк шансларны Бартик Элвин Грей белән Филипп Киркоров дуэты гына бирә алыр иде. Анда да Филипп Элвин Грей җилкәсенә менеп утырып, Леонтьевның Дельтаплан җырын башкарса гына. Бизнес онлайн ел сайын тапшырыла торган ел хатын-кызы премиясенә нәтиҗә ясады. Соңгы елларда я сәясәт, я эшмәкәрлек өлкәсендәге хатын-кызлар җиңүче булып танылса, быел интернет басма ел хатын-кызы исемен Гүзәл Уразовага тапшырды. Җырчы соңгы ел дәвамында сәхнәдә дә, яңалыкларда да еш күренде. Гүзәлнең популярлыгына аның интернетта актив булуы да йогынты ясагандыр. Җырчы Инстаграмын һәм YouTube каналын үстерүгә зур көч куя. Без исә котлауларга кушылабыз һәм Башкортстанда да ел хатын-кызын билгеләүләрен көтеп калабыз. Уразованың анда шанслары зурда. Россия Ислам дәүләте Казан саммит халыкара икътисади чарасын үткәрү дөньяда коронавирус таралу сәбәпле башка вакытка күчерелә. Саммит Казан Экспода 18-ннән 20 июньгә кадәр узарга тиеш иде. Оештыручылар исә дөнья күләмендәге вакыйгаларны исәпкә алып, стратегик яктан акыллы карар кабул итте. Көндә коронавирус аркасында берәр чараны үткәрү тыела барганлыктан, оештыручылар куркынычсызлык чарасын алдан ук күрде. Шул рәвешле югары дәрәҗәдәге кунаклар һәм катнашучыларга саммит билгеләнгән булган көннәргә планнарын хәзердән үк үзгәртергә мөмкинлек бирелде. Радик Юльякшин милли татар-башкорт артисты булып кына калмыйча, Россия шоу-бизнесында да популярлык яулый бара. Элвин Грей ТНТ каналындагы «Бородина против Бузовой» тапшыруында катнашты. Шоуда ул үзенең элеккеге сөйгән ярында очратты. Моңа кадәр ул кыз ТНТның күп санлы проектларында йөргәләгән иде инде, ә хәзер Дом-2 тапшыруында катнаша. Килгән Радик җыры да башкарды анда. Бөтен ил алдыннан күренеп алу өчен бигрәк сыер ысул сайлаган ахыры Радик. Дом-2 белән бәйле барлык әйберләрне дә шикләтеп үтәргә кирәк. Югыйсә тирес исе сеңеп калу куркынычы бар. Мәскәү-Казан трассасын кабат искә алдылар. Тиз йөрүчле магистральне хәзер инде телгә алуда килешми, ә менә машиналар трассасы турында гел сөйләп торалар, ә димәк, ул чынлап та төзелергә охшап тора. Һәм әлбәттә, барлык грандиоз эшләргә исем биргән кебек, трассага да исем сайлыйлар хәзер. Вариантларның берсе трассаны Явыз Иван хөрмәтенә исемләмәкчеләр. Сәеррәк фикер бугай бу. Әмма мантык ягыннан карасак, Казан, Астрахан һәм Таллинга кадәрге трассаларны Явыз Иван дип атап, ил буенча булган калган юлларга Шпак исеме бирсәң була үзе. Әйбәт әйттем бит. Атнаның видеосын күргәч, елмаймый мөмкин түгел. Президент Миңнеханов, Мәгариф министры Борһанов һәм Казан мэры Илсур Метшин Казанның 186-нчы лицейында булды. Анда президент министры белән мәгариф мәсьәләләре турында фикер алышты. Лицейга килүнең төп сәбәбе мәктәп ашханасы белән танышу һәм мәктәп менюсындагы ризыкларны дегустацияләү иде. Калганын үзегез карагыз. Әлеге тәлинкәне дуслык ордены белән бүләкләп Татарстанның милли музеена куярга тәкъдим итәбез. Бу Татарстанның төп җиде яңалыгы иде.
Келесі очрашууларга кадар. Мияу. Айттым бит кошечка деп.